Selam dostlar, selam her barşağızga da. G'invar ayına ayak bastık. Gürüsürege yana 2023 yılga ayak bastık. Her barşağızında yana yıllar bilen çın köngülden tebrikliyim, kutlayım. Hem de yana yıl bayramları devam etebit. Bayram bulgaç bitnanın konakları da bularga tiyiş. Şulay bit. Konaklarımız da var bugün. Bir yılı iki konak. Uylu kurmaga sıkış babay qarqızı deyip. Eğer de oylap qarasam belki şulay da işlep bulur idi. Alar ikisi de bilesizmi avtorlar. Alar ikisi de mine ikisini birge bastırıp koysam, mine degan jırlar tuvarga mümkün yana 2023 yılda. Eyde güzeli bu studiyaga daşik, birisi şagire, birisi kompozitor. Demek, başlayıp elbette kızlardan. Bir köp jırlar avtoru, bir köp şiirler avtoru, bir köp kitaplar avtoru. Mine degan kişi, mine degan Mişer kızı Gülüse Şahban. Hem onun yanaşasında bugün bulaşaq. Jırшы, kompozitor, avtor, başqaruшы Tataristanның at qazangan artisti şulay bir köp hitlar jırlar avtoru Aydar Temirbayev hem Gülüse Şahban. Rahim ediniz. Sağmısınız, hayırlı günler. Yana yıllar bilen hürmetli dostlar, hürmetli Bulat. Bulat. Bulat 8'de Bulat. Aydar selam. Гүмән мен сезне күрергә шын күңелдән шатмын. Чөнки сез әле безнең тапшыруда беренче тапкыр икегез дә. Менә безнең инде 10нчы сезон, ягъни без инде 10нчы ел менә монда пешерәбез, кайнатабыз, кыздырабыз, шикелеш ашыйбыз, әмма сез әле беренче тапкыр. Зато ничек килдегез икегез бер юлы. Икегезнең сез бит икегезнең бергә җырларыгыз да бар, әйме? İcat bilgen jılar. Nişe jır sanadığız mı siz mene? Sözsüz kaldım elimin. Mene şunda iki yigit arasında basıp kaldım da sözsüz kaldım. Elbette. Sen sözsüz kaldın mı? Min Mişer kızı sözsüz kaldım. Bek zor rahmet elbette. Mene şunda iki yigit arasında basıp turgan mümkünlük bergening için bulat. Яңа yıllar bilen. Şu rakımda etsem de bular. Әйе. Әйе. Яңа yıllar bilen siz ne? Яңа yıllar bilen şundan başlayalım hadi. Яңа yıllar, яңа бәхет getirsin sizge. Oilələrinizə, həm əlbəttə яңа jırlar getirsin sizə, həm tamaşaçılarga. Mana şöyle başlayaq hələ. Siz ümumən qoşan birinci tapqır birinci jırını yazıldınız, icad etdiniz. Həm kimin jırı oldu mənə? Xatirəs mənsiniz? Şunu sorayım әле. Bu big Siz ortaq jimişləriniz var? Әйе, bu big yaş berilә торган сорау. Ну менә мин мен тапқыр бирдем, мен дә birinci. Шундай менә туры килеп кенә тора. Минем иң беренче jırlarым Ayдар Temirbayev tarafından kiga salındı. Гомумән синең беренче jırың ул. Ул Ризат белән Зинера Рамазановның бер пәпит үткәннән дигән җыр безнең иртәгез башлана тәмле чәй һәм кыймактан бүгін дә җаным сине кыймак исе уяткан. Безнең иртәгез башлана бер пәпит үткәннән. Вау. Һәм шуннан әлбәттә инде шуннан. Син сөйләмәйсең монда. Менә теле ачылды. Сөйлә гөлесе. Һәм шуннан соң Айдар белән тагын берничә җыр дөньяга тудырдык без. Bir artılı iş jır yazdım benim. Bir kitkəş. Bir kitabımdan, kitap kitabım bile gittim de şöyle. Әйе. Şundan bir pek kenler Vadim Zahan'ı jırlay. Һәм Резида Шәрәфиева үзең әйбәт. Ярар, әле бүген иҗат турында сезнең уртак шигырьләрегез, җырларыгыз турында без шактый күп сөйләшербез. Бүген сезгә бирем булачак уртак шигырь түгел, уртак ризык пешерергә менә. Иң кызыгы шул булачак. Менә ярар, шигырьләр, җырлар иҗат итә дисәгез, җырлар иҗат итә беләсез. Ризык пешерә белерсез микән бергәләшеп, дуэт буларак, тандем буларак. Ансың дип безгә тапшыру барышында тикшеребез. Хәзер сезнең алдыгызда менә бу өстәлдә пәйда булачак ике төрле ризык әзерли торган ризыклар өчен дип әйтик инде продуктлар. Продукт инде ул аның татарчасы да, русчасы да, шул инглизе дә шул. Сез шуларга карап, икесен берсен башта сөйлисез. Әйе. Киңәшләшеп. Киңәшләшеп әлбәттә. Ничек тә ярый. Монда тегерат. Мен монда ярат дип, монсын пешерәбез дип. Мен белмим инде ни киңәш бер. Быйрыкта әйтергә мөмкин. Әйе. Әгәр әйтсәм, мин Булат пешерә белмим бит күбрәк көлсә пешерсен дисә, син әйтәчәксең. Шулай дим, шулай. Идә дә пешереп барган, бәлки бүген монда Айдар пешерә. Күрдеңме? Идә дә пешереп барган. Идә хатын пешерә. Ярар, үзем пешерәм инде сезнең өчен. Сез тәк сөйләп кенә торырсыз алайса. Бүләгендә өзем алып кайтып китермен җиңсәм. Әйе. Берсен сөйлисез, анасын пешерә башлыйсыз бер командада. Әйе. Тапшыру ахырында миңа телефонга җибәрәләр теге фотоны. Нәрсә килеп чыгарга тиеш, мин әле үзем дә белмим. Шундый нәрсә икән. Нәрсә килеп чыгарга тиеш дибез дә, күрсәтәм. Әгәр дә сез әзерләгән ризык шул фотодагы кебек булса, сезгә тапшырыбызның генераль партнеры булган Күкмара металл савыт заводыннан әлеге Күкмара табасы бүләккә. Икегезнең берегезгә. Кем күбрәк эшли шуңа була.
Yok икән, берегезгә дә таба эләкми, табагым да кала. Шулай, достар. Тотындык. Тута тотындык ди. Тотындыкмы? Әйе. Менә күрдең, конкретно тотындык. Әйдәгез, мин тотындым. Сез тотындыгызмы? Әйе, тәмле көрәшнең яңа елы чыгарылышы дөресрәге яңа 2023 елдагы беренче чыгарылышы старт ала. Я Айдар дус. Кемнәр белми. Бу бик Хәзер социаль шундый- челтәләрдә шулай язган Айдар дус дип. Айдар Гөлисә Айдар, ну. Менә моннан сызык сызсак, бу бер төрле ризык. Монсы бер төрле ризык булырга тиеш. Гадәттә бит инде ашамлыкларны ашарга хатын-кызлар пешерә бит. Әйе. Монда минем алдагысын алып куйык без моны. Плюс әйдә сиңа тапшырыйк. менә бу өлешендә мин Айдар белән килешәм, чөнки минем дә иде ир кеше һәрвакыт ит ашый, итле ризыклар пешерәм. Без менә мондай творог шикелле, җимеш шикелле әйберләрне. Әйберләрне без алай кылып ятмыйбыз инде. Әй, алай кыланып ятмыйбыз. Диван белән телевизор юкмы? Шунда гына ятып. Телевизор күрше белмәде. Шунда гына ятып торган. Гөлисә әзерләгәндә. Гөлисә. Әйе. Алайса бу ризык булачак, шулай бит? Юк, менә бу ризыкны сайлыйбыз, ләкин мин аны бөтенләй белән үз истемә алмыйм әле. Айдар миңа булышыр. Юк, ул булышыр. Нәрсә пешер? Бәлкем берәкемгә шалтыратырбыз. Безнең беләсезме, тапшырыбызда шундый бу елны дип әйтергә кирәк, бу сезонда гына шундый ярдәм керттек дип әйтик, инде ул да булса, сез кемгә дә булса шалтырата аласыз. Киңәш сорап, кемгә шалтыратып була? Хәзер уйлаша торгансың. Монда нинди әйберләр булганын аңа әйтәсең менә шу. Әйе, шалтыратасың, кара. Кара әле дустым, без менә тәмле көрәш тапшыруында, менә монда бәрәңге, фарыш, сыр, иң мөһимнәрен әйтсәгез, җитә инде. Син давай, Суган. беләсеңме нинди кешегә шалтырат? Син писүк дип башын катырмыймы? Кешенең башы катачак, белмим. Беләсеңме нинди кешегә шалтырат? Син Бу көнне төнне сөт кайдыр өсте. гастрольдә йөреп, ашарга пешереп торган кешегә шалтыратма. Син менә идә тәмле итеп ашарга пешереп тора торган кешегә шалтырат. Хатыны. Юк, хатынга шалтыратмый. Кара әле хатыны шалтырат. Рифатка шалтырат димә. Зариповкамы? Нәкъ кешесе шалтырат әле әйдә. Менә Ул менә громкига куям теге ярар, әле ул тавышын. аның менә үзенең һәр вакытта да тавышсыз да телефоны була. Яна алга башырып шалтырат. Тавышлыга куй әле. Куйдым. Якынрак тот, менә булайрак күтәреп бирә. Хәзер. Факыры Марифат ким дип язылган икән? Зарипов? Марифат Зарипов дип язылган. Ә кем дип язылырга тиеш? Белмим. Ушаматлар бар бит инде. Алло. Алло. Я. Алмый әле бу синең трубкаңны. Марифат Зарипов агач трулда. Чыгып киткән. Әле генә мин сөйләшкән дим, ризатлар белән. Алар юлда. Üzülüp getirdim. Ya аларга шалтыратсак була инде. Ну, şunun için әйтәм, üzülüp getirdik уйларым. Рифат ал инде трубкаңны. Аның тавышсыз да. Ул өзü, конечно, кире шалтырата. Билсен мени. Аның кире шалтыраткан кетип тормыйдыр инде. Әйе, булмады. Бәдретдин ара шалтырата. Бәдретдинова. Илсиягә. Илсиягә. Тукта. Ашарга пешермим диячәк инде. Илсия ул бит Аның вакыты юк. ул бит деген инсәле полуфабрикатлар әзерләп куя да. Морозиль деген тутыра да. Демлеп пешерә ошыга. Юк, пешерә ул чынлап та. Безне şey Оставайтесь на линии или перезвоните позже. В настоящий момент абонент разговаривает. аңа башка Айдар Тимербаев шалтыраткан бу вакытта. Булды, булмады. Гөлүсә, синең кем бар? Кемгә шалтыратып була? Әйдә, әйт. Мин кемгә шалтыратам? Ярдәм булмаса булды. Шагбаннан сорасаң гына инде. Ну, юк, Шахбан түгел, тагын кем бар? 1, 2, 3, Шалтыратып кайма? 4. Шалтырат. Юк, кемгә? Ризакка. Әйдә. Бу өченче шанс. Сәлам, хәерле көннәр. Беләсеңме, без тәмле көрәш тапшыруындаймы? Сәлам Ризат, сәлам, сәлам. Мин дә монда Гөлүсә Шагбан, сәлам. Айсәмсез. Әнәм, кара әле. Синнән ярдәм кирәк, син бит инде ашарга пешерергә бик ярата торган кеше безнең. Һәр вакыт кунакка килгәч үзең пешергән ризыклар белән сөйлисең, шуның өчен әйтим әле менә. Безнең монда өстәлдә бар паприка. Паприкамы ул? Син дөресеннән башламадың. Юк, паприка. Монда фарш бар, бәрәңге бар, әйе. Ну, паприка инде ярар булсын. Менә. Сыр. Әйдә, әйтәле алга. Менә. Мен үзем әйтәм. Әйдә. Монда бар фарш бар, монда бәрәңге бар, монда бар сливки, монда бар су, монда бар сыр, монда бар суган, чеснок һәм Барыш. борыш. Һәм инде өстәмә менә бу паприкалар, үләннәр бар. Менә шунардан нинди тәмле ризык пешерергә була тиз арада.
paprika o'tiga burib tatib olish. Ay, ansa endi isteme temletkichi bo'lib qina sanalar. Jamiyat kichkina bo'lib sog'laydi, quruq yeyish. Ay. No, farsh bo'lgach, baranga bo'lgach, nima deb aytaymi-da? Farsh yanada o'tiga tatib olishga farsh to'tirib üstüne sir. Yo'q, borich bormaqda kichkina aranga ichine narsalar qistirib bo'lmaydi. Ansada temletkichi Bu temletkichi shingina. O'zi bir şey oluşlar hadanib baranga bo'lmay yasangiz-da, kattit yasab, ularlar bilan birga bu tomosha. Aytdim deb. Alardan şolay deyindi. Bunun frikadelka pişirga bo'ldik hali. Rizat, rahmat Rizat, yami? rahmat. Xayrli yıllar sizga, o'ngishlar, odam ufaqa borishlari. Davay aka. Sen sağ ol. Tak. Ya. Mana Rizat şun yigit endi mana katlit barang bilan pishir dedi. Mana katlit bilan barangi bo'lar, lekin katlit o'rnida men Frikadelkasi. Bo'ldi. Demak, biz hozir jinglarni sizga Rizat anamiz. ko'nglim shuni talab etadi. Frikadelkalar barangi bulamog'i bilan frikadelkalar yapsiz. Ya, şulay ayttirib biz sizning bilan so'yladik mana bu rizqni. Barangi bulamog'i, farsh, masalan, frikadelkalar bo'lar, shulay bit. Ayy. Bo'ldi? Katlit ishlanadi? Yo'q, frikadelka ishlaymiz. Chekdingiz. Mana qara, men endi suvni quydim hozir. Aka barangidan boshlaylik hozir. Mana bu qo'qmara tabasining qopqachini ochib qo'yar kerak. Ha, yora. Bosh üstü. Meni narsa ishlaydi. Unda narsa qizdira boshlaymiz. Unda bir narsa Ayda qizdiramiz men biz. frikadelka yasaguncha barangi pishirtirsin, barangini har birisini durtga yorda, mana shunda solib tuz bilan pishirga qo'yib jibar. Durtga. Amin. Qara, sen komandir ekan, nima bo'ladi, o'lsa? Men komandir, menda tuz kerak. Tuz kerak, ana tuz bor. Berasan menga nima? Tuzni bilan da solib olamiz. Ko'pmi kerak? Menga qoldir. Qoldiramiz. Ko'pmisi? Biroz yetarlikmi? Bo'ldi. Bo'ldimi? Mana shuni xatli. Mansa barangi bulamog'i ishim. Sen hozir mana o'z ishini boshlaysanmi? Nechik ishlaysandir, sen uni bilmayman. Tuz, evet, tuz. Bu tuzsiz, farsh tuzsiz. Farsh tuzsiz. Tak. Sizga endi bugun yordamga kelajak pishirishga, qizdirishga bizning topshirig'imizning general partneri bo'lgan Kukmara Metal Savod zavodining haligi tavalari, kastrullari ham boshqalari. Aha. Siz ishlaytirasiz meni endi sponsor turnada bir necha sizlar. Bir qachon dez bo'lni ko'pitib sol. Durustili. Sağ dersin. Yetindir. Bo'lgan. Kukmara Saudiya markasi vaqt bilan sinalgan sovuq saba o'zimizda Rossiyada yetishtiriladi. Rossiyada deb aytdim, Kukmarada endi. Haligi zamoncha shab sovuq sabani siz internet kibet aşağıda olirga mumkinsiz. Shulay yo'q, baralarning firmaning kibetlari Kukmarada o'zlarida hamda endi Qozonda 4 kibet. Pavlikin Rami 114 adresi bo'yicha o'rnashgan bu birinchi kibetlari. Richard Zorga 11B adresi bo'yicha o'rnashgan Gorki Park Saudiya o'zagining birinchi qatimda. Şulay Musin uramı 23 bu hem Leningradskiy uramı 27 adresi bo'yicha o'rnashgan Baxtli kibetining birinchi qatimda mana. Shunday Kukmara sinasi ishlay boshladim. Mana qarasiz. Kukmara tabasi olganda aslında shunday firmaning logotip bor. Kukmara ko'rdingizmi? Yarar. Bek zo'r rahmat ularga endi aytganimcha kastrullar, tabalar, qozonlar narsa deysiz borisi da bor Kukmara kibetlarida. Siz bunda birinchi qizdirib olasizmi? Yo'q, men buni qizdira boshladim. Qizdira boshla. Bo'ldi. Haydar. Frikadelkanda bunda. Barangni beraylik, barangi. Yidiriq qadarli, yumri gavdali. Barangini. Ish munda hozir qiza boshladilar. Qarangizlar, men bitman shinabda narsa ekanini bilmayman, men oldin aytib qo'yam. Oldin g'afutini agar ders kelib chiqmasa, biz yo'qmi, yorayman. Bir mendida yo'q, taba atmasangiz ne bo'lmaydi bitinglar bekallarsa o'kilishi o'yin. Suvamni direktordan chiqarib solarlar bunda. Turmunda o'qib chiqarsam da direktor. Men tomobda turmaylar. Dilusa. Ayya. Men endi bilan, men endi ishonam. Sen oshnasida yesh. Ko'pgina vaqt uzdirasan, sen pishira bilasan, sen usta hali bugun kelganda da первый, второйlar, третий, четвертый, beshinchilarni azirlab qoldirib chiqib ketdim dedim. Hali qizing da sening bek usta tortlar pishiruvchi bilan Olisa turunda aytdim hali, chunki bizning konsertga olib kelgan meni degan tort bo'ldi. Fursatdan foydalanib aytdim hali. Olma g'ashidan yiroq tushmagan deymi? Ayya. Seni bilamiz pishira bilganingni, sen bundan komandirga o'xshab ketmasan, aytasan, bit tez ishlaysan. Oydar sen nindi pishir kishi bilan. Men Oydar sendan so'raysan keladi. Men o'zim Sen mana osh bo'lmasina kuxnya oshirib kirasizmi? Hali pishirgada kirganlisan. Men
bik sirek gine plov pişirgelim. Bu ide ise işe aldığında. İde olda işe Olda aldığında Pişiririz. şaşlık pişirge yaradan. Aha. Bütün türlü rızıklar. Alıp pişirgen yok. Benim xatınım bik Gülnaram bik demlet pişirer, şunun için men anda kısılmayayım. Kısılmıyorsun da sen demek oşargağına kirişe, şulay mı? Oşaga buluşam. Aha. En yaratkan rizqın mı şulay da? İtli rızık var. Mayna bir. İt bulsa neydi demek? Şuna it bulsa- Gülüse sen nerse köbürek pişirge yaratasın. Yara. Men bilesizmi, menim mana Zakir itleyberler aşıyor. Şunaq yarataman. İtleyberler aşıyor, şuna göre men buldu. İtleyberler aşağıgaç köbrek salsam der ezrekste. Yara. Moy var bit o. Sal, iyi. Güzel tugay. Şuna göre itleyberler köbrek pişiremiz. Şulay itleyberler. Ayy. Taqom rizqlarım beliş, alargan çek senin Yok, ne qarashın. bilesizmi, har yaş ötken İç sayın pişmak. ol iç pişmaklar, kamar rızıkları ol betinde har ezre bizin vesni arttıra. Şuna göre men anda rızıklarını ide bik pişirmeske tırışam, lakin baribir pişirge to'g'ri Lakin kelaydi. qonaqqa barsam oshayım. Osh qonaqdan oshim men anda. Ya dersini ayting, qonaqqa barsam oshayım dedim. Ayy. Bir de tartınıp tırmayım men yo'q endi men qamar rizqlar. İşesimi? Ha? Ularni Joni qo'ya istaysan? men ana Yo'q, bundan yashaksanmi? yo'q, men ana mishra istinasi berman. Yara. Yo'q, bundan chiqdi yara. Qiziqlimi? Biz bitali baribir oxirina xatli Aydar bilmaymiz, Gülüsening narsa o'ylab qo'ygan. Kim? Yara, yangi yillarni motoruna qarshi oldik. Yangi yil sizning uchun oila bayrami. Qayerdir qarshi olasizmi? Qonaqqa. Nechik yangi yilni ko'proq qarshilab yaratasiz? Mana Qonaqdami, uydami? Yaşırak vaqtda negadir qonaqqa barasi kelaydi, qonaqqa Tak. yerisi kelaydi. Hozir- Hozir endi yaş bargan sayin qoyadir qonaqqa barib yerisi kelmay, biz endi ko'proq yana qaytib, gaylar bilan, tiyanilar bilan, tuganlar bilan yangi yilni qarshi olishga tirishamiz. Aha. Aydar sen? Ne Sen de avulda qaytasыңmы ko'proq? Ne şulay yok. Biz endi bik ko'p yıllar bilan yani yanında qarşılayız avulda. Kimler bilmey, men tega informatsiya uchun, ma'lumot uchun aytam, bizning Gülüse Aqsubay qizi. Chetren Ha, qo'yav. Otaklı Chetren avulundan men Жаңа Ibray deb atalar. Bizning avuldan Jircha Irka chiqqan, talantli kishilar bek ko'p. Alsu Qayumova Galeskar Kamal teatrida, Tinchern teatrida Shamil degan yigitni biz ishlay, ham bek ko'p talantli kishilar chiqqan bizning Chetren. Mana, so'an jilotaman, Gülüse suylab jilotaman. Tak. Aydar bizning endi Soba rayoni Tatar ikişirmesi avul. Tatar ikishirmasi olgan, men ikishirmagan aytaman, Tatar ikishirmasi olgan. Mana, demak avulda qoshlarga yaratasiz ko'proq. Nerse pişiresim degenden men aytırgan tutanım bek. Tamam, İkişirme var mı? ipileri deyip. Ha? İkişirme ipileri deyip. Әйе, кімдір бит әлі бәлкім білмейдір, менің ашап қарағаным бар. Бір вақыт концертқа қап қайнар әлігіне миштен шыққан ипилер көтеріп алып келген Айдар. Рахмет, ема аныш. Мен андай теге ұнатмаймын андай біріне. Шундай тәмлі болды мынау. Ял бүгін де сұраған едім, алып келдің бе ипи деп. Болады. Мен де аула қайтмадым. Azira gana bastır bek tegizilib. Қайтқан болсам, алып келер едім деп. Hiç şeksiz. Evet. Demek ipi ipmek satı pişiriyor Ali Haman'da var ha? Ya Allah'a şükür. Barağına tugul. Şeşek ata. Şeşek ata Allah'a şükür. Kengeydigiz mi? Ne soğanını da mene bulaytırıp motor ettirip. Yok, olsan da pişirmişsin ha. Polu Öyle. kurukuna yasar. Olsan kadar. Ulturda da Benim uylam şaşap getireyim burada da. Onday Bize temel planımız var onday eli. Lakin Hasan açı dışı bulmaz. Ha, investorlar keler. Nişik Mene şulay gatapam, mene şulay polu kuruk söyleytip ne nezigire git. investorlar gerek tugul özümüzgine. Özümüz investorlar, özümüz bunlarımız biz. Allah'a Öyle. Ya qara bu motor kelib chiqadi, bitni shava kelib chiqadi. Ayya. Bitkiz bo'ldi hali. Siz ishingizda bitti diyerek bitmadi. Bitmedi eli. Bitmedi. Eli bitmedi mene. Slivkilar var elimde sıyır. Ya salın aşağı. Berenge bulamam. Ne biz onu azira bunun üstüne de salıp istemlerek bu. Yarar necha ketasiz? Men qarshi tug'il. Eng muhimi ta'minlab bo'lsin. Yema. Yara, birinchi shig'iriy turida biz siylashdik. Ijrlar turida. Ijrlar turida, shig'ir deb aytaman, ijrlar turida. Mana eng so'nggi ijod etgan endi jig'iriz bor. Men jig'ir deb siylasham, chunki Ortak mı? O'rtaq shig'iriz edi, aytingmi? Mene kızgınç Başta bakışı ortağı. biz şu üç şehirden Shu sonra ishda qoldingizmi? işte kaldık. Onlar iş güne tugul olur. Üş. Onlar nindiler Bizgina eli. ko'pmi jig'ir deb Gülüsening? Biz Şehirlerin, bilesizmi Aydar ayı. bilen çıkıp sileşeriz. Bizning iç balabız var. Onlar her birisi öz ürünün taptı bu tırmışta deyip. Minister sırdaşlığı degen şekilde. Her birisi to'xta. öz ürünün taptı. Ish kuni 4 Ne? bo'lsa bit endi 5 bo'lsa, tog'da da shabarak. Bugün o iki kitabını alıp geldi. Tak. Getirgen deyip. Kima? Ayı. Sen Allah bersa
Mine ondan soň biz Ağaçını aldır ağaç. ondan soň dagın Demek dagın doğru diýen ümit bar. İjat iteşeksiz. Elbetde. Ola berse. Biz ijat soňky wagtlarda ijat etmesek de her wagt Birge ijat etmesek de digen. birge ijat etmesek de ümide turabız. Her vakit Ayrım ijat etmez. Mine yarar. Alaysa sınğı indi jırın mine senin çıktı. Kim jırladı? Jırını senin. Benim sıngı jırım mene hazırgı Sınğı vakitta. sıngı vakitda sıngı Başka автор bilen, başka kompozitör bilen. Liliya Mulagaliyev bilen sıngı jırlarыбыз әле менә sıngı arada 4-5 jır yazdırdı Liliya. Şunday motor jırlar tuğup kile, rotasiyalarga berdi. Hem sıngı vakitda benim яңалыгым şol, üçinchi şiirler jintигim dünya gördü. Hem dünya boylap taralуын devam ete. Әле бүгенгә дә монда килгәч, син онлайн барам әллә ул китапларың? Онлайн акчалар күчеп бара. Китапларым сатыла, нормально дип. Әйе, онлайн почта аша итеп тапшырам да, мен ул шулай итеп акча онлайн күчерәләр. Менә яхшы Бик икән. күп мин аны мактанып әйтәләм, минем эч шигырьләр жыйынтыгым чыкты һәм шулар 6000 тираж белән сатылып бетте диярлек. Менә җәмәгать. Бу миңа калса, ха? Әйе. Битеге Aferin. сөйләмәне бирәсең әллә? Эчтигеч. Акцентына, ну. Эчтигеч. Гафу итәләр, гафу итәләр. Так. Каплап куймый. Юк, әлбәттә. Син, алайса син инде җырың айдар, син дә бит инде бердә тук тик тормыйсың. Сине туры сөйлә. Гел синтезаторларны алып, бу җырны кемгә бирим икән, бу җырны кемгә бирим икән дип. Mine her olay diýip ätmeye başladım, koymaya başladım. Чөнки сугышып бетәләрме? Ondan soň ol keleş gite. Mine. Mine şuna göre ne? Soňky mine äri bu rizatlaryň konserti boldy. Äýe. Ýaňy olduňdan gana. Finallarның инде музыкаль продюсеры. Äýe. Şo diýsek була бит инде. Şulay mine olaryň programmasyny baýyty üstünde işledik hem bik köp ýaňa motor jyrlar tutuldy. Bik nerede şunday. Аларның инде миңа калса син бер 80-90% җырларын син язасың түгелме? Äýe. Күбрәк Yok, язмаска. men de sen soragaç soňky indi jyrlar ýazdım. Әйе, менә аха. Булай Бедретдинова, Рифат Зарипов, Әнвәр Нургалиев, Филипп Тимаев шулар белән эшләп яткан Тогыз көндә. элем Ураза тәдәй. булар белән. Гел даими язып торабыз диергә була. Аллага шөкер. Ижат бара. Бер туктаган юк. Ну, алайса бәлкем әле мисигә минем башыма килде әле бүген бер. Бирим сезгә биреп, бер җыр иҗат итәргә. Дуслар, безнең тапшырыбызда Алла бирсә дип әйтим әле мин. Чөнки мин күрәм монда Айдар гитарада алып килгән, мин апкера кушкан идем. Булсын әле дип. Гөлүсәйн дә алып килгән кагаз белән каләмен. Кушкан идем. Нәрсә эшләргә кирәклеген мин әле әйтмәгән идем. Менә әйтәчәкмен. Монсы барасында сынап. Такшты карагыз ахырына хәтле әлегә. Тапшырыбызны бәлкем турыдан-туры эфирдә бәлкем бер җыр туар бүген. Чөнки шагыйрәсе дә бар, композитор да монда. Әйбәт. Кемнәр белән сез үзегезнең коллегаларыгыз белән аралашасыз, композиторлар белән? Дустанә мөнәсәбәттәме? Тагын мәсәлән, башка килер иҗат итүчеләр белән. Яисә киресенчә, так бу миңа конкурент, мин моның белән сөйләшмәйм дә, язышмыйм да, ну, сәлам дип кенә биреп китәм дип. Айдар. Мин Мәсәлән, башка килер әйтеп. аранжировщиклардан башлыйк әле. Аранжировщиклар белән. Алар синең дуслары инде. Әйе, Манас Мухин, якын дустым. Әйе. Адел Хамзин, Илдар Нурманов, Илдар Нурманов бу. Билән үзе дә иҗат итә. Син белән дусмы? Бик якын дуслар, аның белән дә Альберт абый белән бик дуслар без. Якшынбетов. Шуңа күрә ул өлкәдә Аллага шөкер бар шөгыльдә тату ияләр. Кемнәр белән мин аралашам? Алар белән без бик тату, бик дус яшибез. Кемнәр белән аралашмыйбыз? Мин ары исемнәрне әйтмим. Юк, аралашмыйбыз дип әйтмим, алар белән таныш түгел. Таныш түгел. Кемнәр белән Танышлыгын барысы белән дә син аралашасың. Моның үстенә менә буларны әзгенә генә сал. Тута, бәлкем хәбез моны томалап пешер, чөнки моның беләсезме, кырый-кырыйлар пешеп чыкты. Эше әле пешмәгәндер. Шуңа күрә бәлкем су кебек су урынына моны салалар. Син шулай дигән бит. Яисә суны салабыз. Һәр нәрсәнең үз вакыты бар бит әле тукта. Җитәбез. Моны салгач аннарысы моны салып булмый, тәмле булмый ул. Яра гөлсә, әйдә. Тыгылмыйм. Тыгылмыйм. Бераз пештем әллә? Кысылмыйм. Булат белән Булатның битендә бераз. Юк, ул дөрес әйтә. Ишә без әле пешерәбез бит әле тагын. Әйе, моны салып та. Бу әзрәк тәмле итеп Бу пешсен. бик тәмле ризыклашак. Ул менә нәкъ иратлар ярата торган ризык була инде. Ай. Ну, Закир Шабан Закировый пешерттирә инде синне. Кемне шулай Хәзер яратамы? инде ярата, Закир тәмле ашарга ярата. Шуңа күрә мин анарга һәр вакыт
Тәмле, менә Айдар айтты бит, минем Гөлнарам пешерә дип. Менә минем Закир Шагбаным да бик тәмле иттер башарга ярата. Мактый ашый. Макты ашый, рәхмәтләр әйтеп ашый. Ашарга пешеришергә дә булыша. Менә. Bu sırrını kişi salam mı? Юк, мин антюркдан чыгардым. Bizani bayramlaş biz монда. Синең кулың кыры, менә әзгенә генә паприкада менә булай гына җибәреп җибәр. Ой, ризык була бит бу. Сал-салым не? Әйдә, ул тәмен бозмый, ул тәмлегенә була. Ayt sen, et köp ekan. Alayda. Әйдә тагын. Demde kelip çık, bek demde kelip çıkmasan az sonra gayipli. Без тәмле итеп ашыйбыз. Айдар, син бит әле өзеңдә җырлыйсың, син бит әле җырчы бит әле. Jerse tugri. Туктайны, ну, син дә җырлыйсың, син дә җырларың бар. Без җырчы дип инде, без Ну, автор башкаручылар дип атала икән ул хәзер. Tamam mı? Үзең иң яраткан җырыңны өзең башкара торганнардан. Миңа нишләптер кирип калган күңелгә һаман шул. Сиңа шалтыратсам да кагылма кеше ярынна. Уйлап кара тагын бер, монда кызык иттереп. Мин дә җырлакча диме? Benim Ошо җырлы яны. Бер. en yaratkan jırlarından birisi o tapşırılmayan kad degen. Ben onu o zamanında Ayfara grupusuna Булды. Син кыздың Булды, булды. кызма әле син, әйе. Eğitim değil. Bir kere sonra öğrettim. Сине тыңлыйбыз. Кызыл булды бит инде монда. Туктатмасаң. Әйе, хәзер бу тәмлегенә әйтеп тушып сителсен әзрәк. Hadi ben sırtlarım. Хәзер, әйе. Тапшырылмаган хат. Ничек ул? Кие. Tıngı birimi күңелемә tapşırılmagan hatım. Аха, биле. Таба алмин сиңа юлны ара булса да якын. Матур җыр. Асин. Асин инде җыр. Ярат мине, ярат кына. Елмайып карасын бар дөнья. Hey. Яшә бары назлап кына. Hey, кызым. Ташысыннар хисләр син тыйма. Хоп! Бу синең җырың. Кийин кем иҗат итте? Кие шундый бер албанский җырдан алынган инде. Так, аңлашылды. Син димәк ки иҗат итеп караганың юк. Юк, мин Синең шигырь язып караганың бармы? Var. Yok min şiir түгел. Җыр текстлары үзен. Юк, җыр текст дип әйтәм, яра. Кейинде сүзендә язам. Бармы анда? Нинди җыр мәсәлән без белгән? Элек мин үзем язайдым менә аннан соң. Билгелерәк. Айдар Михайловлар белән танышкан чәре. Әле аңарчы. Гафу итмә мин дигән иң беренче җырлардан сине көтәм дигән. Аха. Эшсең әле Ну, бу бит. хәзер белгәннәр дип әйтим инде. Акбарс чемпион, Зөлфәр Җиннур җырлый. Әйе. Сүзләрдә көйләм мөмкин. Бар инде шундый. Чемпион инде ул быелны, чемпион. Акмар. Ярар, җәмәгать, безнең менә эш бетте диярлек, чөнки монда әллә нәрсә эш калмады инде. Чөнки бәрәңге буламан хәзер әзер була. Менә монда фрик адайка карасак, нинди матур. Монда буны салмасаң да буладыр миңа калса. Юк, салсаң сочный булып пешә. Ни булачак. Ничек сочный булган? Әле сыйыр баранда салды. Ничек сочный булып пешкәнен без синең бераз гына соңрак күрербез. Хәзергә реклама. Дуслар, ТНТ телеканалда тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Бездә яңа ел арты ризыклары пешерәләр безгә. Гөлисә Шахбан һәм Айдар Тимербаев. Менә әле бездә беренче тапкыр менә шулай ничек сезгә безнең аш бүлмәсе. Атмосфера. Тапшыруны караганыз бар иде инде. Әлбәттә инде. Атмосфера ничек бездә? Бейбәт, тәмле атмосфера. Юк, монда әлбәттә тәмлесе шундый тәмле ризыклар. Пешерәсез Гөлисә. Әле анда сисәй Айдар ярдәме белән. Айдар. Молодец. Карагыз әле, нәрсә саласы калдымы? Әйдәм дә әзгенә генә менә моның кырыйннан гына тотып булса да әзгенә генә сливка салып гел тәмле. Бар бит инде ул. Әйе, тәмле булып пешә. Менә шайтыр. Кара, моның бит инде килеп чыга бу нәрсә шулпасын да аерым ишергә мөмкин. Ну, как подлив салырга булаймы, шулай бит. Юк, куй. Ярар, булды. Мен куркып куйдым. Нәрсә салырга була? Монда Подлив кулланырга була. әзгенә генә шикәр. Шикәр бар бит инде, шикәр әйдә салам. Күп салма. Бәлкем шикәрне буламы касалар без юкмы? Буламы кала салабыз. Һәр монда стилдә торган әйберне шунда кушырга дигән сүз түгел. Юк, тәмле була. Менә карасың тәмле була. Балга булса. Сулайман. Юк, гаиләгездә кем тагы менә? Ну, син Алиса пешерәме? Балга торт ризыклардан тыш тагы нәрсәләр. Пешерәбез бит инде гастрольләрдән бик соң кайтып керәбез, һәрвакыт безнең Үзе. пешергән була ул бик тәмле итеп, мантыйда пешерә бик тәмле итеп, куймакта пешерә бик тәмле итеп, аш пешерә менә, аш пешерүнең Мустақил бала инде ул. Аш пешерүнең серләрен өйрәттем әле менә ашның шулпасы чишмә суы кебек тынык булсын өчен итне саласың да
ит кайнап чыгу белән истен җыеп аласың да, һәм иң акрын гына бер баш суган салып, иң акрынына гына куясың да, ул менә кайнар кайнамас кына торганда, ул шундый тәмле, шундый үтә күренмәле булып пешә шулпа һәм бәрәңгене салганда да сикертеп кайнатмыйсың, нәрсә салсаң да сикертеп кайнатмыйсың, менә шулай төбендә яткан кечкенә пешсә, шулпа үзенең менә шундый үтә күренмәлеген саклый. Şimdi kaldır oyda. Мен керек түгел. Кирәге? Мен нәрсәгә Менә Гөлнара кайткан вакытта тәмнитер бер шулпалы аш пешереп куйсаң, беләсеңме, нинди рәхәт ул хатын-кыз. Bir tapkır kayıt. Bir tapkыр. Şey yıl ilerleşken sen 30 yıl buldu mu abi? Yok, 27. Bu kimeş toyuzgan. Әйе. O mene 28 yıllık haber şöyle şulpa pişecek koy. Мен шулпа пешергәнем юк дип уйлыйсыз мен. Mene Мен барайын дип пешергән. sen Gülüsa'ga şalardasın da. Gülüsa dostum. Çık Anlattım. diyen yine Ул бит Anlattım. Dege. балалар безнең ике бала битендә. Ул битендә менә бәби тудырып кайткач та, анда бәби роддомнан кайткач Ул кына да кайчан инде? Ул кайчан инде айда? Пешергән. Sen bağların indi. Юк инде. Пешергәнең бармы үзгә береңдә дип сорыйсың. Bağların böyle kırmadı mı öyle birer tuğla sinekler? Böyle kırmadı mı öyle? Бу кырды, улы малай 2 ел инде. 2нче ел китте. Өйләнде. Aha. Икенчесе 12 яшьтә. Mene biteri mene şuna ayten. Килен рәхәтләре күрәселәр бар әле Айдарның. Алла Инде күрәбез дип бит инде. Күрәбез. Килин кайсы Аллаһ якта? шөкер. Ижевскидан, ләкин алар Казанга күчтеләр хәзер. Хәзерге көндә. Ижаудан. Кыдалар да күчтеләр Казанга. Bizning yoq. Сезнең якмы ни? Мен Агырҗенеке бит. Юк, ерак түгел. Бәтеш. Анда ерак түгел ezgina. Бу мәшә бездә безгә 35 чакрым ул нәрсә ул каямында. Буда Бийтоға барган кебек кенә ул. Казаннан Бийтоға барган кебек. Әле каларак. Безнең ярты Агырҗи халкы Ижауда эшләмә, шуңа бит инде без үзебездә иң якын авыл Агырҗигә. Гөлүсә матур итеп мактады да, менә кызымны өйрәттем, шулай тәмле итеп пешерергә, интергә дип. Митәм кияүгә повезет инде. Әйе. Кияүгә. Кияүгә. Ну, инде кияүләр юксы бездә кызлар гына дип. Әйбәт кияүләр булсын инде. Амин, Һәр амин, кыз амин. тәрбияләгән ата-анага әйбәт кияүләр, егетләр тәрбияләгәннәргә әйбәт Киленнәр. киленнәр насип итсен. Менә шундый җырда яздырып алтырга була тизме кияүләр һәм киленнәр. Әйе. Заказ. Менә тема. Уже заказ бар. Ярар. Минем әле Максуда- бу сырны кая илтергә дип. Сырны баш Сыйманың үстенә инде. Моның исеме. Кара әле Гөлүсә, мин сиңа ярдәм итәм. Син кычкырып сөйләш. Юк, монда теге хәтта нидә аралашу да, киңәшләшү дә ни булсын Менә бу ишетеп сырны торсыннар. менә шундый тәмле сырны каягына салык икән. Беләсеңме? Син ашаган бармы? Кадер менә ниләрдә бар ди шундый фирмалар исемнәр итеп торам үзенә кадер. Шәп бәрәңге дигән фирма, мәсәлән, Әйе. анда теге тәмле бәрәңге дигән, йомры бәрәңге дигән, шундый ниләр сатар бит, мәсәлән, фуд кортларда. Киләсендә бәрәңгене фаргада пешерәләр дә, яраларда, яраларда, Эченә эченә ак май белән сыр салалар да, бетте китте, чыгарып сал 150 сумыңны. Хизелегенә Бер бәрәңге өчен. Әй, әле 250 булмаса, менә. Моның Моны кара, төя бездә. әйе. Айдап киде. Шунда буламыкка Монда җибәрәбез. әзрәк салсак нәрсә булыр икән? Юк, монда инде кирәк түгел. Монда фарш эченә салырга Моны була иде. әзрәк тавышын әзрәк. Тавышын киме тигән, Әйе, тавышын тавышын киме киме әзрәк. Бирәү тавышын. Басларын алып аталы бераз. Менә, аңларымы? Менә да буламыкка. Ул репетиция һәм буламык аласың шундай. Шулай тәмле була. Шулай әйтик, тогда Айдар без шулай әйтик. Әлбәттә булмый бит инде аны. Юк, шулай әйтик, әле шикәр кымы да бар әзрәк. Бу сливкамы, бу сөтме бу? Бу сливка. Бу, Әле әйе. бәрәңгенең шулпасын юктарык. Утагыз, юктарыбыз ашыкмагыз әле. Без сөйләшик әле бераз. Без эшибез. Бар монда шундый кешеләр сөйлиләр, бер нәрсә эшләмиләр. Мин теге инде эшлә дигәч, дип. Син молодец, син. Мин уңган хатын. Ну, Закировой повезло. Ишетсен әле. Менә яшь, хәзер бит бик күп ниләр менә безнең яшь башкаручылар, ансамбльчылар, композиторлар, менә автор башкаручылар дип әйтгәндә шулай язучылар, шигырь итүчеләр бар. Кемнәрдер шикләнеп тора, минем матур түгелдер инде. Бар шундый кешеләр язалар үзләре өчен генә. Ярамас инде, яратмаслар инде, ничектер бик яхшы килеп чыкмады инде дип менә шундыйларга нинди киңәш бирер идегез? Umuman нәрсә эшләргә менә яшь башкаручыларга, менә шулай үзләрен сынап караучыларга ни эшләсеннәр? Иҗат итсеннәрме, юкмы? Иҗат иткәч кая барсыннар? Җыр чыгарып карасыннармы? Мәртәбәле җырчыларга биреп карасыннармы җырларын? Җырларлармы аларның?
Kimdir bit әле үзендә шикләнә. Özüm cevap vereyim Ayдар. Özümçe. Үземчә. Җавап бирәсең аларга. Менә мин үзем мишәр кызы буларак, мин һәрвакыт шулай димин. Мишәр дидек, күрдегезме? Мишәр Әйе. мишәр. Менә мин һәрвакыт шулай димин. Әгәр инде син ниндидер талантка ия икәнсең, нинди генә талантка, бигрәк тә инде син шигырь язасың икән, киләр язасың икән, үзеңдә инде талант бар икән, сизәсең икән, әлбәттә инде син аны үзең күтәрергә тырышырга тиеш, үзеңне халыкка тәкъдим итәргә тырышырга тиеш. Мин мәсәлән Гөлүсә Шагбан шигырьләр язам дип өйдә генә матур иттереп мендәр астында гына язып үзем өчен генә укып утырсам, бүгенге көндә мин Гөлүсә Шагбан дигән исем йолдыз булмас иде. Күрдегезме? Беләсеңме мине Айдар ничек миңа дәшә? Шагбания. Шахбания. Бөтен бер кемдә дә юк шундый исем. Шагбания ди ул миңа. Байдар, ничек башыма килгән әле? Миңа башка бер кемдә шундый матур дәшә. Шагбания. Сиңа ошый. Olsun canım tabii. Шах дигән сүздән алып. Әйе. Şahbaniye. Шахбания. Менә шуңа күрә һәрбер кеше үзенең иҗатын алга сөрергә тиеш, тәкъдим итәргә тиеш, элемтәгә керергә тиеш, җырчыларга да бирергә тиеш. Җырчылар бит алар шундый ук гади, шундый ук кешеләр. Алар шундый бәлки тышкы кыяфәтләрен караганда бик кырыс кебек, бик арган кебек, талчыккан кебек күренсә дә, алар күңелләре белән шундый әйбәт кешеләр җырчылар. Шундый әйбәт без, шундый әйбәт. İstep ciberim. Әйдәр Айдар менә син нәрсә Min җибәрәсең? mene elik yazganda min tıynak mene olay yerim күрсәтергә дә ялайым. Үзем өчен генә язамсың да инде кешегә күрсәтмисең, ничектер көлерләр шикелле инде. Мәктәптә укыганда ук язайым. Бер вакыт шулай моңа күрсәтәсең җырны алмыйлар, җырламыйлар инде. Теңгә күрсәтәсең. Бу инде яшәрәк нәрсә вакытта. Мин беренче җырны Равил Харисов җырлады, Татарстанның халык артисты Равил Харисов. Мәрхүм инде ул урыны җәннәттә булсын дип әйтик. Үзе институттан килеп табып алып мине менә шулай беренче җырымны сорап алып китеп шулай җырлаган иде. Инде иҗат иткәли башлагач, шулай бер вакыт Ган Сабый Сайфуллин белән утырабыз. Мин әйтәм, Ган Сабый, менә язасың, кирәк тә түгел инде ул шундый. Энем, син бер вакытта да бер кеше сүзенә карама, яз да яз син. Аның барыбер результаты була. Самый главный язуыңнан туктама, яз да яз дип. Менә шуңа күрә, дуслар, иҗат итүчеләр, нәкъ Ган Сабый Сайфуллинның сүзен әйтәм. Шигырь язасызмы сез, көй язасызмы сез, бер кем сүзенә карамагыз. Иҗат итүегезне дәвам итегез. Андый каршылыклар да булачак иҗат иткәндә шулай бит күрсә. Күңел төшкән чакларда була. Шакларда булай. Ләкин бернигә карамыйча, раз сезгә Аллаһ Тәгалә шундый Мөмкинлек һәм талант биргән икән, сезгә урлык салган икән. Әйе, сезгә һәрбер Аллаһ Тәгалә биргән талант белән, талантны биргән икән бит ул сиңа, син аны бүлешергә тиеш халык белән. Шулай бит. Ул бөтен кешегә дә бирми. Шуның өчен дуслар, иҗат итегез, матур җырлар, матур шигырьләр языгыз. Амин. Һәм сезгә бирим да безнең эш бетте. Хәзер безнең тагын бер рубрика булачак. Рубрика алдыннан әйтим әле. Мин сезгә хәзер бирим. Безнең гадәттә уен була диреме? Уен урынына без сезгә бирим бирергә булдык бүген. Безнең менә тәмле көрәшебезнең 10нчы сезоны, юбилей. Әмма ул ахырына бар. Яртысын инде уздык дисәк тә була. Яңа елда хәтта бер өлеше яңадан соң бер өлеше менә. Безнең тапшыру турында әле бер шигырь дә, шигырь язганнар бар инде, анысы кайдыр шигырьдә бар, җыр иҗат иткәннәре юк. Әйдәгез әле булай эшлибез. Мин әйттем бит каләм белән кагаз алып килергә дип. Алып кил, гитара алып килер әйттем, әйттем. Гитара монда, нәрсә өчен икәнен әйтмәдем, уйлаганнар ягы, сез уйлаган җырлап бирергә дип. Юк. Хәзер көрәш, тәмле көрәш, TMTV сүзләрен кулланып, сиңа Гөлүсәбез шигырь язарга кушабыз. Бер 10 минут вакытың булачак, 10 минут вакыт бирәбез. Айдар, син анасын без менә ул шигырьне язгач, без җыр яза алмыйбыз. Туры эфирда җыр иҗат итәбез. Әйе, менә шулай. Балалайкыңны аласың да, тринти, җыр язып карыйбыз. Күрсәтәсең. Ул җырны яхшы килеп чыкса, менә бәлки без аны эшләтербез дә. Шуның өчен ата тәмле көрәш гимн итәрбез. Итмәсәк, былай үзебезнең язмадык. Булмаса, мин аны үзем җырлармын, үзем репертуарыма кертермен. Әйе. Яме, концертларда җырлармын. Гөлүсә Шахбан белән Айдар Тимербаев иҗат иткән җыр, яме? Әгәр эшләп карыйк. Авыр нәрсә инде бу. Заказ белән яза алмыйм. Беләм. Ну, шулай да тырышып. Менә мин дә заказ белән яза алмыйм бит менә. Тырышып карыйк. Әйдә, тәмле көрәшкә нинди көрәшкә нәрсә туры килә? Көрәш. TMTV мәсәлән. Юк, әйтмә, көрәш. Мәсәлән, сөйләш. Ярый бит. Көрәш. Көрәш. Монда сөйләшкә туры килә, көрәшкә. Әйдә, аны синең шанс.
Ул бәсен яза башлагач башка килә ул үзе. Менә ручканы тотып дәфтәр алдына Ош, барып мәсәлән, торгач, ош, бош дигән сүз. Карарга кирәк эмес? Boş. Ош, бош. Тәмле ош. Бош юк. менә мин үзем шигырь язучы буларак мин алай башка нәрсә рифма туры килә икән дип шигырь эзләп утырганым юк. Ул күңелгә үзе килә. Ярар. Булды, алайса Ручка тоткач килә сиңа. Каләм белән ручканы хәзер, каләм белән кагазны хәзер кулланып торабыз. Син гитара алып инде хәзер барасыз. Яза баргандан пили барасың бераз гына. Ә без җиләк кышыткан рубрикасына күчик әле. Сәлем дускайларым, бәпкәйләрем. Мин бу Җиләк апагыз Кышытканова узган елдан бирле күрешкән юк бит сезнең белән. Шулай инде ул көтәсең яңа ел бәйрәмнәрен, ә алар шалт узалар да китәләр. Әле ул бәйрәмнәрдән соң үлчәүдә дөрес эшләми башлый бит аның. Басасың, ә ул сиңа артык саннарны күрсәтә. Шулай булгач, 2023 елның 1нче атнасын җөпләп, тиз арада ничек формага кайтырга дигән 1-2 киңәш бирим әле бүген сезгә. Бер атнада тәмам ялкауланып бетсәгез, көндәлек план төзеп куегыз. Булсын ул 5, 4, 3 пункттан, ләкин булсын. Мәсәлән, көндә 15 минут саф һавада йөрим, иртәрәк йокларга ятам, майлы кызган ризыклардан баш тартам дип. Ашказаныгызны майлы ризыклардан, пилмәннәр, оливьелардан ял иттерегез җаныкайларым. Күбрәк яшелчәгә басым ясагыз. Организмдагы су балансында нормага китерер өчен күп итеп гап-гади су эчегез. Шулай ук йокы турында да онытырга ярамый. Иртәрәк ятабыз да, бераз гына иртәрәк торабыз балакайларым. Ләкин йоклар алдыннан бернинди дә суыткыч ачу юк. Телефонга керүдә булмасын. Менә шул гап-гади киңәшләремне истә тотсагыз, тиз арада элеккеге формага кайтырсыз. Ә бүгенгә сау булыгыз, дускайларым. Димәк, тапшыруыбыз дәвам итә. Тәмле көрәшебездә кунакта. Шагыйрә дип әйтәме? Шагыйрә Гөлүсә Шахбан һәм композитор Айдар Тимербаев. Хәзер бирем биргән идек. Безнең уңына бармады, бер 15 минут вакыт узды монда. Гөлүсә черновикларын инде монда алып атып, менә инде соңгы вариантны калдырды. Тәмле көрәш турында нишаба гына шигырь килеп чыкты кебек. Молодец. Молодецме? Кайбер сүзләр кабатлана, конечно, но молодец. Юк, беләсеңме, Айдар, җыр беләсеңме, җыр кешенең күңеленә барып керсен өчен анда кайбер сүзләр ешрак кабатланырга тиеш. Менә, истә калдырыгыз яңа. Гына шигырьләр язучылар. Айдар, әйе, хит булсын өчен. Менә хит. Бу хит булачак. Алла бирсә, Айдар, менә. Укыйк әле. Тәмле көрәш майданында көндә кызык тамаша, төрле талант ияләре, почерк нормальный синең? Аңлаешлы? Көрәштә көч сынаша. Ул да монда, мин дә монда, син дә бер читтә торманы, син дә без сезләр әйтәбез инде. Ачты MTV каналын, тәмле көрәшне кара. Açıp TNT kanal. Несе ачыпмы туда? Җырла, бие, менә. Монда әтерләр аша инде ярар. Монда куеп тормады. Җырла, бие, уйна да кел. Син дә шаярып сөйләш. Шаярып килешеп кенә үтәдер тәмле көрәш. Шаяр, yok. Pişirip, kilişip, yok. Şayarıp, pişirip gene yok, kilişip. Yarar, şayarıp, kilişip gene ötedir tane kereş. Neyse, pişirip, yok. Pişirip kilişip gene deysin. Yok, pişirip, kilişip. Yok, bunda kara, şınapta, o bilesin mi evet. Sin de şayarıp sileş, çünkü şayarıp, kilişip gene ötedir tane kereş. Dostlar, ihtibar, birinci tapkar. Temden kereş tapşırığında iki автор келділер. Шағирә, композитор. Һәм инде менә сезнең каршыгызда яңа җыр туды. Хәзер без аны башына ахырына хәтле бер дә бүленмичә без сиңа ярдәм итәбез. Мин кин почти итеп алдым, син итеп алдың кебек иде. Мин хәтерләйм дә инде шуны. Тәмле көрәш гимны. Тәмле көрәш Майданында көндә кызыл тамаша, төрле талант ияләре көчләсә сынаша. Ул да монда, мин дә монда, син дә бер читтә торма. Ачты MTV каналын, тәмле көрәшне кара. Җырла, бие, уйна да кел, син дә шаярып сөйләш. Шаярып көлешеп кенә үтәдер тәмле көрәш. Шаярып көлешеп кенә үтәдер тәмле көрәш. Җырла, бие, уйна да кел, син дә шаярып сөйләш. Шаярып көлешеп кенә үтәдер тәмле көрәш. Шаярып көлешеп кенә үтәдер тәмле көрәш.
Иә достар, шулай иттеріп дегустация саруаққа жетті. Мен ең яратқан момент енді ол. Мұнда білесіз, мен ішін яратам, мен мұны чөнки қазір сіздің ушын алам мен. Дұрыс ма, дұрыс түгел ме? Неше көресіз, дұрыс ма, дұрыс түгел ме? Түгелдер енді. Я дұрыс, я жоқ. Бұнда екі гына вариант, я дұрыс, я жоқ. Ну, бүтінлей дұрыс түгел. Кетенді. Бүтінлей яқында келмеген. Несе дегендер мұны бұл? Тосканияда пішірде тұрған фарш білен пішірде тұрған ош. Мұндай ош келіп шығарады еш болған мені. Яғни мұнда фаршны салғандар, бүтін нәрсені бұтап салғандар шында. Писогында. Писогында, Тосканияда пішірде тұрған бұл ғымен бізде. Біздің илге қос ризық тұр. Чөнки бізде бір кім де қойттырып пішірмей. Шылай бит? Бізде ош, фрикаделькалы ош болар деймді ойме. Бізде фаршны уып қана салмайлар бит. Біз аны я қыздыралар, я фрикаделька етіп салалар. Сіз фрикаделька етіп ішлегенсіз ансы, менің ойлауымша, сізнікі көпке, мен әгер де мен Тоскания ашым қойсалар қам сізнікі, мен бұны сойлар едім. Бірінші шаратта. Табашта ризын қап қарайық әлі. Бұлай, сіз ризықны білмәдіңіз. Чөнки мұнда, көресің, мына бұл кәстрөл, ол шулпа еді, шулпа. Ризат айтты бит, ауылша өзіміз шеп шеп. Солар келді. Ой, не шундай тәмілі бұл амаға? Тәмді ме? Анда сыр бар бит. Бик тәмілі оқар әлі. Бүк сен фрикаделькісіне қоқпа. Фрикаделькісіне нәсе шаққан екен біз. Ай қой, на шундай. Бұл тамын әміне қылдырышы білән. Шамасыз қап қарағыз міне. Бірақ фрикадельке қарағыз әлі, жоқ. Жаңағат. Біздің екеумізге ішіп түрі екенді. Ескерткіш келіп шыққан бұл. Мұнда қойдар қора жеміш салдыңыз ма әлесіз? Қора жеміш дәме келенсіз әнде? Жоқ бейті ол? Жоқ, неден бұл фарышта бұланып баңой мұнден жадыр. Жоқ, қора жеміш. Нәрсе қора жеміш дәме бере мұнда. Мен чөнки қора жеміштің бик яратам дәме. Мені нелерде болса, ашындай второй екінші ризықларда болса. Нәрседір, түкті нәрсе бере екен мұнарға. Сезесің ма сен? Қарай бұл шын демлі болған емен шынапта. Бұл шынапта бұл, міне ортасын қарасына. Қара фаршын чек-пішіп шыққан. Тоқтап болмай. Жаңа бәрімдерінде табынлар мол үйде. Бір шетте тұрсын, чөнки әлегіне сіздің алда, біздің алдымызда Бөлісе Шахбан Хамайдар Темірбаев мені деген ризық әзірлендер. Жаңа ризық. Әлі сен өзіңде мұны пішірген жоқ тілі мұнды біріне? Нечегенде пішірмейм? Жоқ, не қышынды жоқ. Не қышынды жоқ. Ингредиентлар салып жоқ енді. Точно песок солған. Бірінші көрсең паприка мұнда нейте, яндыра біраз ғына. Біз міне чынланда. Яндыра. Яндыра ма? Біраз яндыра. Жоқ, яндырмайым. Ол әзгіне түгіп нейін. Шәп болған. Қарағыз, ұтмадыңыз не бұл табаны. Бек бір жылмағыз енді. Қарағыз әлі. Біздің тапшырыбыздың қазір генераль партнері Көкмара металлсауыт заводы. Көкмара сауда маркасы ол жамағат уақыт білен сыналған сауыт саба. Өзімізде Татарстанда Көкмарда жетіштірді. Әліге заман шәшеп сауыт сабаларын сіз интернет тегіт ашаларға мүмкінсіз. Чөнки интернет қазір әр йортта бар, әр ауылда бар deyerlik. Һәм өзләренең фирменный кибетләренә килеп аласыз. Гомумән ул бөтен шәһәрләрдә сатыла. Фирменный кибетләре менә Көкмарада һәм Казанда. 4 кибете бар. Павлюхин Рам 114, Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан. Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында сиңа бик якын ул. Сиңа шул адрес якын. Аннан соң Мусин Рам 23Б, Ленинградский Рам 27. Менә шул кибетләргә барасыз да табалар, кастрюльләр, төрле диаметрдагы кыймак өчен, белен өчен эме, казан өчендә шуңа менә үзегез күреп торасыз инде. Бик күп. Мин үземдәге шуннан алам, яңа елга бүләкләр шуннан алам. Көкмара кибетеннән. Һәм Айдар дөрес булмасын дип әгәрдә хатын кызны иң күп эшләүчене бүген табасыз җибәрсәк инде. Мин дә шуны әйтәм. Чөнки менә җырда иҗат иттегез инде. Киедә әйбәт чыкты, конечно, но бит ки булмаса әгәрдә шәһәре булмаса. Айдар син ничә уйлыйсың? Biz əgər də Gülüsər Şahbanğa Бик шат қына бұлам. Мен өзім айтмақшıyım шол тәрбе. Senin gitarın var, biz ama o gitarına buraya gitsek. Gratsiya liniyası, яңа yıllar bilen deyip Gülüsər бик зур рәхмәт. Тем более безгә күпме җыр бирде бит ул язып. 85-м тулганда. Әйбәт кеше булсаң үзең, синең кочагыңда, шундый дуэтлар. Кыз белән башкаралар менә. Әле туганнар турында нинди җыр? Әле сенең яратам. Яратам. Биюки.
Gülüse Şaban. Gülüse. Bizden gaileden de deyip alayım değil mi? Kumara bizden gaileden deyip. Bizden gaileden de olsun. Yok çünkü işin meseleleri biriге yaramay. Tabanım. Emin bir emeli bana bugün. Topşuram. Layık. Şuna da bir layık da Gülüse. Yok Aydar da layıklı. No. Sabah bir o güne. Mena bergen bolsang da аңа бүләк итәйдер. Yok ул шалтыраткан кеше бутады безне. Ризат. Төгенә генә пешерде. Тәмле булды. Бик зур рәхмәт. Әйе. Бик зур рәхмәт. Сезгә бик зур рәхмәт. Яңа еллар белән сезне. Яңа җырлар әйдәгез. Язылсын, иҗат ителсен. Киштә дә ятмасын тузан җыеп. Башкарылсын, җырчылар башкарсын. Яшьләргә дә тапшырыгыз җырларыгыз, неме? Әйдәгез, менә шул яшьләргә дә ярдәм итегез. Мин аңлыйм инде, мәртәбәле җырчыларга җырласа җырыгызны күпкә атышлырак. Ләкин яшьләргә дә ярдәм итик. Сез сырага курыкмагыз, языгыз, шалтыратыгыз. Эшлибез инде яшьләр белән дә. Бер булмаса, икенче булмаса, өченче барыбер язып бирәчәкләр. Алар бик яхшы авторларны икесе дә. Шуңа күрә бездән зур рәхмәт сезгә, әйме? Теләкләрегез булса, әйдәгез. Рәхмәт сезгә, минем ошсыз килде. Беренчедән, чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. TMTV каналына Булат шәхсән сиңа. Ниһаять күрештек. Ниһаять күрештек. Күптән күрешкән юк иде. Әйе. Булат күңел тынычлыгы, гаилә бәхете, барлык булган хыялларыгызны тормышка ашуын телим. Күкләребез аяз булсын, илләребез тыныч булсын, тынычлык. Амин. Шулай бит. Шулай. Һәм безнең без инде сез булмасагыз безнең иҗатыбыз беркемгә кирәк булмас иде, шулай бит Гөлсем. Әйе. Барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Безнең иҗатны зурлап, безне канатландырып, ниндер SMS-лар да, котлаулар да, шундый рәхмәтләр әйтү, рәхмәт хатлары да килеп тора. Шуңа күрә бик зур рәхмәт тагын кат булганыгыз өчен. Һәм инде без үз иҗатыбызда, мин үземнең исемне әйтәм, иҗатымны дәвам иттермен, матур җырлар язарга тырышырмын. Вәгъдә бирәм диген. Барысы да Яңа елда. Сезнең өчен Алла риза булсын. Амин. Барыгызга яңа елларда. Яңалардан. Әлбәттә инде чиксез зур рәхмәт. Менә шундый тәмле көрәшкә килеп, менә шундый ике матур, ике уңган, ике булган, ике талантлы егет арасында менә шундый тәмле итеп ашарга пешерү үзе бер шундый рәхәтлек бирде. Һәм уңышлар, яңа еллар бардык, шатлык, куанычлар, бәхет, шатлык белән генә килсен. Илләребез тыныч булсын, гаиләләребез бүтән булсын, балаларыбыз исән сау булсын. Күңелләр тыныч булсын, хөрмәтле дуслар. Бик зур рәхмәт. Вакыт тап килгәнегезгә. Достар, тагын бер кат һәр барчагызны яңа еллар белән, яңа 2023 еллар белән тәбрик итәбез. TMTV каналы исеменнән, шулай ук тәмле көрәш редакциясе исеменнән дип әйтик әле безнең кунакларыбыз исеменнән тәмле яшик, тәмле ашык һәм 2023 елда да тәмле көрәшне һәр атна саен күзәтеп барыйк. Ашларыгыз, ризыкларыгыз тәмле булсын. Сау булыгыз.